Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары эфирда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышта. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре республикада су коену өчен тыелган урыннарда рейдларны дәвам итә. Борынгыдан калган гадәт 21 июньдә шимбә көнне Казанда җигүле атлар белән Сабан туйга бүләк җыю була. Бердән-бер Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Айрат Харисовның гармун ясау эшчәнлегенә 35 ел тулды. Җәйнең беренче айы июнь тамамланырга да нибары 10 көн калып бара. Бүгенге чыгарылышны гадәттәгечә синоптиклар кисәтүеннән башлыйбыз. Республика буенча элеккечә актив атмосфера фронты уза. Югары һава температурасы һәм кызу кояш нурлары кара болытлар белән алмашты. Синоптиклар янәдән яшенле яңгыр секундына 18 метрга кадәр көчле җил фаразлый. Республика буенча көндез һава температурасы 29 градус җылы булу көтелә. Кызу җәй көннәрендә кешеләр елга, күл буйларына ашыга, кызына, су коена башлый. Ләкин кайберәүләр су коену өчен билгеләнгән урыннарга түгел, теләсә кайсы сулык буена бара. Ешрак нәкъ менә шундый ял итү урыннарында бәхетсез очраклары теркәлә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре республикада су коену өчен тыелган урыннарда рейдларны дәвам итә. Шундый рейдларның берсе Яшел Үзән районында да узды, аның нәтиҗәләре киләсе язмада. Истелек башлангач, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре өчендә кызу эш вакыты башлана. Һәр көн бигрәк тә ял көннәрендә алар пляжларны һәм сулыкларны кабат-кабат урап узалар. Аеруча игътибар рөхсәтсез урыннарга бирелә. Анда коткаручылар да юк һәм су төбенең нинди икәне билгесез. Вот вы здесь купаетесь, подвергаете свою жизнь опасности. Но здесь водолазы не обследуют, здесь могут ходить камни, проволока. Әмма бу сүзләр генә түгел. Монда Кыргый пляж районында Идел көймә станциясе янында җәмәгать тәртибен тәэмин итү бүлеге белгечләре рөхсәт ителмәгән урыннарда су коенучыларга протоколлар төзиләр. Хокук бозучылар өчен җәзаны соңрак суд билгеләячәк. В соответствии с частью 1 статьи 3. Татарстан Республикасы административ хокук бозулар кодексының 3.10 маддәсе нигезендә эш итәбез. Кисәтү яки штраф 1000 сумнан алып 15 000 сумга кадәр. Кечкенә күләмле суднолар буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәрләренә Асфотның җирле бүлеге активистлары зур ярдәм күрсәтәләр. Алар сөйләшәләр, аңлаталар, ял итүчеләрне су янында игътибарлы һәм сак булырга күндерәләр. Наша основная задача предупредить людей. Безнең төп бурыч кисәтү. Үлем очраклары булмасын өчен. Әлбәттә, кешеләрне үлемнән саклау өчен рейдлар гына җитми, су янында ял итүне яратучылар үзләре дә барлык саклык чараларын үтәргә тиеш. Төп куркынычсызлык чаралары рөхсәт ителгән урыннарда гына су коену, исерек хәлдә су коенмау һәм иң мөһиме балаларны караусыз калдырмау. Алдагы ял көннәрендә мондый профилактик төркемнәр саны 2 тапкыр артачак. Беренче чиратта алар рөхсәтсез масса күләм ял итү урыннарын үз иченә алачак. Шул ук вакытта су коену сезоны дәвамында гадәттән тыш хәлләр хезмәткәрләре сулыкларда патрульлек итәчәк. Айгөл Гатауллина, Рузия Дәүләтшина, Александр Федоров, Татарстан яңалыклары өчен Яшел Үзән районыннан. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре, алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нишмәтдинова. Шәхси ярдәмче хуҗалык алып баручы гражданнар сатып алынган чибиләргә тотылган чыгымнар өлешен субсидия аша кайтара ала. Гаризалар 2 июльгә кадәр кабул ителә. Күркә чибие һәм каз чибие 200 сум, үрдәк чибеше 120 сум, бройлер чибеше өчен 100 сум субсидия бирелә. Иртәнге 6-дан бирле Мәскәү базары янында шын авыл тормышы кайный. Әби бабайлар үзләре үстергән яшелчәләрне Казан халкы өчен сатыга алып килә. Ә инде шәһәр халкы натураль бакчада үскән яшелчәләрне бик сөенеп ала. Бәясенә дә карап тормыйлар. Менә 200 сум килосы сатабыз. Бүген 5 кило алып килдем.
менә 1000 сумга. Өлкәннәрнең кай берәүләре бирегә вакыт уздырырга үзара сөйләшеп утырыр өчен килә икән. Ләкин махсус яшелчә, җиләк-җимеш сатып акча эшләүчеләр саны да байтак. Тамчыдан күл җыела. Азмы күпме булса да акча бит диләр әби бабайлар. Мы всегда на московском рынке или на колхозном, потому что, мы верим, что это натуральный продукт у них и, естественно, лучше, чем в магазинах брать. Берничә атнадан соң шәһәр халкы помидор, кыяр сырый башлаячак ди сатучылар. Июль айын әбиләр үзләре дә зарыгып көтә, чөнки акчаны да күбрәк эшлиләр, товары да тизрәк сатыла. Татарстан аграрияларына рап чәчүлекләрен саклау өчен файдалы бишәкләр, ягъни энтомофаглар кулланырга тәкъдим итәләр. Бу көннәрдә Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең Татарстан филиалы белгечләре 3000 гектар рап чәчүлекләрен тикшерделәр. Республикада кәбестә күбәләге 4000 гектарда табылган. Күбәләкләрнең уртача саны 50 адымга 8 дона туры килә. Иң күбе 15 дана. Бу Ширмешән районында 360 гектар рап җирендә табылды. Атна саен әлеге сәхифә кысаларында без сезне төрле районнарда урнашкан шәхси ярдәмче хуҗалыклар белән таныштырып барабыз. Бүген сүз Нурлат районы фермеры Иршат Зайнуллин турында булыр. Иршат Зайнуллин шәһәрдән Степное озеро авылына күченеп килә һәм асрауга 5 баш мөгезле эретерлек ала. Соңыннан фермерга әлеге шөгыль ошап китә һәм ул өстәмә 7 сыер сатып ала. Бүген аның барлыгы 46 берәмлек мөгезле эретерлеге бар. Овцы есть около 100 голов, лошади непростые, тяжеловесы. Вот занимаюсь этими, у меня есть рабочий, работает, как говорится, работа идет. Кормами уж где-то я свою технику отдаю, отправляю на командировку, где колхозы, они мне цены, солому дают. Вот так уж работаем, стараемся. Тәүлеккә 20 килограмм сөт савып алына, мөгезле эретерлекләр өчен барлык шартлар да тудырылган. Моннан тыш, әлеге хуҗалыкта кырбан чалыр өчен тәкәләр үстерәләр. Фермер дәүләт программалары бик кирәк ди. Взял эти деньги, используй, выращивай, купи скотинку, постройся, она все равно польза же идет. Это очень даже выгодные вот эти программы, гранты, вот это все. Для сельского поселения это нужны, конечно. Хәзер бу авыл җирлегендә 9 кеше фермер исәпләнә, 22 елда нибары 6 гына булган. Күптән түгел. Иршат Зайнуллин тагын бер яңа шөгыль тапкан. Үзе ясаган күлдә төрле тыкымлы балыклар үрчетә башлаган. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булышам. Шушы көннәрдә Азнакай политехника техникумында чыгарылыш кичәсе узды. Быел техникумны 95 студент тәмамлаган. Алар арасында автомобильләр ремонтлау һәм хезмәт күрсәтү осталары, авыл хуҗалыгында техник-механиклар, эретеп ябыштыручылар, ризык пешерүчеләр бар. Тантанада Азнакай районы башлыгы Марсель Шәйдуллин, укытучылар, әти-әниләр катнашып изге телекләрен җиткерде. Бәйрәм студентлар катнашында концерт чыгышлары белән үрелеп барды. 21 июньдә, ягъни шимбә көнне Казанда Сабан туйга бүләк җыю була. Җигелгән атлар Казанның үзәк урамнарыннан уза. Соңыннан барысы да Камал театры каршындагы мәйданда очраша. Тулырак программа белән матбугат очрашуында оештыручылар таныштырды. Башкалабыз Казанда 6 ел рәттән бүләк җыю чарасы үтә. Бизәлгән атлар 4 ноктадан көндезге сәгать 11дә кузгалып китә. Барлык җыелган бүләкләр Казанда Сабан туй буласы районнар арасында бүленә. Шулай ук бүләк җыю чарасында институт студентлары да, укытучылар да катнаша. Исегезгә төшерәбез, Казанда Сабан туе бу атнада 23 июньдә 3 мәйданда уза. Нәрсә өчен бүләк җыела? Ул бит монда шәһәр халкы, авылныкы түгел, авыллар аңларга мөмкин. Ләкин ул Сабан туй нәрсә дигән сүз? Без әз генә аның уеннарын кертергә тырышабыз. Менә кашыкка йомырка салып йөгерү, капчык киеп йөгерү. Аннары безнең инде анда әйбер кисү балаларга һәр вакыт башкарыла бит инде безнең шүлмәк вату. Менә шушы урында без менә шушы уеннарны күрсәтеп, анда автобустан төшәләр, трамвайдан төшәләр, кеше кызыксынып килә. Һәр татар кешесенең өендә шигелгән сөлге булырга тиеш. Һәр Сабан туйны шигелгән сөлге бизәргә тиеш. Һәр җиңүчегә
ул атта чабучымы, ул көрәшүчеме, башка уеннарда катнашымы сөлге бүләкләргә тиеш. Мин киләм һәр вакыт үзем чиккән кул яклыклар белән, сөлгеләр белән киләм. Һәм моны минемчә һәрбер кеше тарихтан үзе моны елдан ел әзерләгән бүләкне тапшырырга мөмкинлеге бар. Һәрбер кешегә моны электән ул сөлгеләр без бирәдек бит инде улардан. Моны шул күп сөлгеләр күбрәк булсын, ул бөтен республикаларга ул таратачакбыз без аларны. Мәскәүдә Сабан туе узды. Татарстан Республикасын зур бәйрәмдә Буа районы тәкъдим итте. Районның 200-дән артык халкы милли бәйрәмебезнең гореф-гадәтләре белән таныштырды. Мәйданчыкта республика һәм район тарихын, милли ризыклар, шулай ук Татарстанда җитештерелә торган продукция үрнәкләрен күрсәттеләр. Кунаклар төрле мастер-классларда катнашты. Татар җыры инде ул безнең бөтен ил буйлап яңгырый. Татар моңы диләр бит. Русларда бик ярата безнең җырларны. Бик шатланып килдек инде. Алай яшьтән булсак та, тагын да килергә насыйп булсын иде. Шушы Мәскәү, Люберцы шәһәренең мөселманнарына үзебезнең җырларыбызны яңгыратырга. Якташларны, аларга килгән өчен рәхмәт, сәлемлек, саулык, шатлык. Рәхмәт. Сабан туй темасына без әле әйләнеп кайтырбыз, ә хәзер башка хәбәрләргә күчәбез. Башкалабыз Казанда БРИКС халыкара спорт уеннары дәвам итә. Бүген уеннарның 8нче көне. БРИКС уеннары илләр һәм халыклар арасында хезмәттәшлекне ныгытуга юнәлдерелгән. Турнир программасы 27 спорт төрен үз эченә ала. Бүген 20 июньдә нәфис гимнастика үзәгендә гимнастика ярышлары, Акбарс көрәш сараенда спорт көрәше, IT паркта шахмат уены буенча финал, волейбол үзәгендә фехтование ярышлары үтә. БРИКС халыкара спорт уеннары тагын 2 көн дәвам итә, ә инде ябылу тантанасы 23 июньдә уза. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. 25 июньдә республикада 5нче тапкыр Шымбай Фест халыкара курчак театрлары фестивале башлана. Ул 2 июльгә кадәр дәвам итә. Фестиваль Татарстан мәдәният министрлыгы һәм Әкият Татар дәүләт курчак театры башлангычы белән үткәрелә. Фестиваль дәвамында 14 спектакль күрсәтелә. Казанга Беларусь һәм Азербайҗан театрларда килү көтелә. Шулай ук фестиваль кысаларында Әкият Татар дәүләт курчак театры үзенең 90 еллыгын билгеләп үтә. Театрлар бер-берсе белән очрашырга тиеш һәм инде ул ниндидер тәҗрибә белән алышырга тиешләр. Без яңа төр курчакларны күрәбезме яки курчак дөньясында моңарчы булмаган мөмкинлекләрне күреп үзебездә шуны эшләп карарга мөмкин без аннарсын. Ләкин тамашачы ягыннан караганда бу тамашачыларга бөтен фестивальләрдә ул бик зур бүләк. Мәсәлән, анда 13 спектакль безнең яңа спектакль, ул безнең театрыбыз менә бер атна эчендә 13 яңа спектакль чыгарса, сыйфатлы зур спектакльләр, матур спектакльләр чыгарса, 13 премьера бер атнада. Киләсе видеоозмабыз Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, гармун ясау устасы Айрат Харисов турында. Быел аның эшчәнлегенә 35 ел тулды. Сирәк һөнәр иясе белән Фәннур Хәсәнов очрашып кайтты. Гармун моңы. Ул гасырлар буе татар халкының рухи бердәмлеген ныгыткан, иң авыр шакларда да күңелен күтәргән, шатландырган, юаткан. Борынгы заманнардан ук татар халкы моңлылыгы белән аерылып торган. Бүген дә милли бәйрәмнәребез булган Сабан туйларында, туй мәҗлесләрендә, каз мәләрендә гармун тавышы яңгырый. Халык телендә гармунда уйнаучы егетләр, гармунны ясаучы осталар хакында матур сүзләр Әйе, гармун ясаучы ул үзе зур бер һөнәр. Нәкъ 80 июнь айында инде 1989 елның институт биткәндә мин беренче тәллән гармун ясап диплом эшен якладым. Менә шуны әйтеп инде мин шундый чара оештырырга булды инде. Күбрәк инде гармунчылар җыеп, шушы билгеле вакытны бергәләп каршылап, бергәләп үткәргәдер. Менә бүген минем дә әйтергә кирәк, үзем минем юбилей түгел, беренче эшләгән гармунымның юбилее. Айрат Харисов Башкортстанның Борай районы Кәшкәләү авылыннан. Гаиләдә 6 бала, әтиләре гармунчы, әниләре укытучы, балалар барысы да мәгариф һәм сәнгать юлында. Айратка сәләт әтисеннән күчкәндер. Башкортстанда чакта бит инде күбрәк мәктәп эше, педагог мен сәнгать мәктәбендә җитәкләдем. Гармуннар ясау минем буш
калган вакытны гына иде. Хәзер инде менә Казанга килгәннән башлап минем бөтен вакытым, бөтен эшем шул тәллән гармунда ясау. Рустам Нургалиевич бит ул гармунда күргәч кызыксына. Шуннан соң башта кызыксынды. Ustaxana турында, ustaxанаң бармы? Мен айтам, юк, бара тотыш, давай эшләгез ustaxana иде. Ustaxana эшләгәч, ustaxанаң бармы? Бар. Әйдәгез, алай булгач, авыл клубларын гармун белән тәэмин итәбез, мәктәпләрне дигәч, менә шул программа белән без эшләдек аны кушу буенча. Татарстанга килгәннән башлап, әйтик, инде бер 250 шамасы Татарстанга килгәч кенә инде. Башкорт дәүләт педагогия институтының сәнгать һәм графика факультетында белем ала. Диплом эше итеп зур картина ясарга теләгән. Кичке авыл иске өй нигезендә авыл карты моңаеп гармон уйнап утыра. Уйлана торгач, гармонны картинада түгел, чынбарлыкта ясарга ният кыла. Ләззәт алмасаң инде бу эшне эшләп булмый. Чөнки минем ял көне дә юк. Иртәннән китәм, кич кайтам, шул таллинар белән инде бу шунда бик яхшы шир дип уйлыйм инде. Аны ташлап булмай, аны терелеп булмай. Терелергә дә язмасын, эшләргә язсын тазалык булып. Әлбәттә, гармон ясау белән ничектәм эшләүдә уже белеп эшләгәч авырлык юк. Уже телләрен эшләгәндә менә үз куллары белән телләрен капканда уже уйлыйсың, ничегәрәк килеп чыгыр микән, уже аңлап эшләгәч белергә була инде. Инде иң әлбәттә кызыктагы шундый вакыт инде, гармоннарны телләрен куйгач, настройкага беренче тавышын чыгару. Фәннур Хасанов, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары. Айрат Харисов турында тулырак видео узманы хәерле көн Татарстан тапшырында карый аласыз. Дәвам итәбез. Бу атнада, ягъни 23 июньдә башкалабыз Казанда халкыбызның милли бәйрәме Сабан туе уза. Быел бәйрәмдә нинди яңалыклар була? Кемнәрнең катнашуы көтелә? Бу турыда тулырак Сабан туе ачылышының сценарий авторы Рүзәл Мөхәммәтшин таныштырыр. Әңгәмәне Алия Галиуллин алып бара. Хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез? Менә инде быелгы Сабан туйда якынлашып килә, быел үзенчәлеге нәрсәдә булыр икән? Пәрдәне бер аз гына булса да ачык әле. Беренчедән, минем үзебезнең иҗат төркеме белән таныштырып узасым килә. Сценарист мин булдым бит инде, Рүзәл Мөхәммәтшин, безнең режиссерыбыз бик яшь булуына карамасан талантлы һәм зур дәрәҗәләргә ирешкән. Айдар Җаббаров, композитор Алмаз Асхадулла, шулай ук бик кызыклы композитор үзенчәлекле, балетмейстер Чолпан Закирова һәм башкарма продюсерыбыз Аделя Камалова. Менә шушы төркем белән без яңадан быел узган елда шушы ук төркем эшләгән иде. Узган ел безнең төп тема ул Идел Булгарстанына килеп урнашу турында иде. Кабиләләрнең быел без шушы җирлектә, шушы халыкның тормышын башка күзлектән күрсәтергә уйладык. Быел узган елга караганда әзрәк динамика күбрәк булыр дип ышанабыз без һәм минем үземнең горурлыктайын, нары башка иҗат төркеме әгъзаларындадыр. Без быел берничә онытылган яисә онытыла барган уенны да кертеп җибәрә алдык. Ягъни төп вакыйгада республика күләм бәйрәм булгач, әлбәттә, монда әзрәк хакимият белән дә исәпләшергә туры килә. Аларның үзләренең корректировкалары кертелде. Мәсәлән, алар быел Россиядә гаилә елы булуын исәпкә алырга, БРИКС уеннарының тәмамлануы да катнашадыр әле. Алар да катнаша, аларның бик күп спортсменнар бездә булачак. Фольклориада дигән чара уза, менә аларны да бөтенесен берләп әзрәк шушы вакыйга үрелдерергә кирәк иде. Сез бергәлектә команда белән эшләгәч, узган елда эшләдегез, быел дискуссияларыгыз кызу булдымы, ничегрәк булды бу эшләр? Кызу булды, әлбәттә, чөнки икенче тапкыр эшләү һәрвакыт авыррак, күпкә катлаулырак. Мин үзем генә дә менә сценарийның 4 вариантын дип әйтәгәндә, 4 вакыйганы, 4 төрле сюжет линиясын тәкъдим итеп, менә берсенә туктадык. Шуңа күрә дискуссияларның әле хәзердә беткәне юк, дөресен әйткәндә, һаман нәрсәдер яхшыртасы, үзгәртәсе килә. Менә бу булайрак текстта миңа менә бу сүзләр мөһим, режиссерга бу вакытта башка бер мөһим, композитор әйтә, монда музыка куя ди. Һәм нәтиҗәдә әзрәк бәхәсләр була бала, ләкин без ахыр чиктә һәр вакыт ул уртак фикергә килеп тәмамланабыз. Киемнәргә, костюмнарга карасак, аңлабызча узган елгы
миллиликне, шушы булган чорны быел да күрсәтәсез. Дәвамы итеп инде яшәешен күрсәтәсез. Костюмнарга менә караш ничегрәк булды? Яңалар тегелдеме? Әлбәттә, безнең декорациялар яңа костюмнар. Вакытта бераз соңрак бара, берәр гасырга куядыр. Ләкин гомумән шул контекстта, Идел Болгарстаны аның дәүләтнең читендәге бер кичкенә катау, кичкенә бер шундый кирмәндә бара. Авыл белән шәһәр арасында торган шундый бер торак пункт. Гаилә елы бит инде Россиядә быел игълан ителде, һәм БРИКС уеннары да бара, һәм Сабантуена туры килә алар. Менә аларга бәйләнешле ягында ачып китсәгез иде бераз. Мин бөтенесен тулай машалмыйм инде, чөнки ансын килгән кешеләр карар тамашада. БРИКС уеннарында катнашучылар киләме, алар карап утыручымы, уеннарда махсус катнаштырасымы ничегрәк? Спортсменнар һәм катнашучылар әлбәттә алар булачак. Алар безнең мин төп тамашачы дисәм, үзебезнекеләрне рәнҗетеп була, чөнки мин барыр беренче яртта ул безнекеләр өчен бәйрәм дип саныйм. Ләкин алар менә безнең татар халкы белән, Казанда яшәүче башка халыклар белән бергә шулай ук тамаша кылачаклар. Алар өчен текст тәрҗемә ителеп барачак. Инглиз теленә субтитрлар булачак, рус телендә субтитрлар булачак. Вакыйга үз әлбәттә татарча барачак инде. Төп герой шактый илләрдә булып, шактый дөнья күреп кайткан кеше булачак безнең. Шуны әйтәсе килә, менә ул утарларда һәрбер авыл, һәрбер район үзенең миллилеген саклап, андагы чигелгән сөлгеләр, чигелгән мендәрләрне әйтәсе. Һәр район үзе нәрсә булдыра, кайсы якка һәвәс, менә алар бөтенесен тәкъдим итәчәк. Инде кем балык белән, кем анда безнекеләр менә итекләр, посудалар белән Күкмара районы мәсәлән. Анда милли биюләр, милли җырлар, үзегез әйтеп киткәнчә, гаилә белән килеп киткән кеше үз гаиләсен дә танырга мөмкин шушы күренешләрдә, шулай бит? Әлбәттә, ул гомумән минемчә шулай ук бәйрәмнең төп һәм мөһим өлешләреннән берсе. Мин үзем дә шәхсән гаиләм белән ул утарларны бер урап чыгарга яратам. Бигрәк тә балалар белән барганда менә һәр район турында сөйләп була. Яисә безнең халкыбызның, Татарстанда яшәгән халыкларның төрле һөнәрләре турында. Алар бит менә күз алдында, менә монда итек басалар, менә монда балыкчылар, менә монда тагын нәрсә дип. Ягъни безнең бөтен 1000 еллар буе дәвам иткән культурабызны, мәдәниятебезне күрсәтерлек бик шәп мөмкинлек. Ул кунакларга да кызык булачак, минемчә, ел сайын безнең рәисебезгә дә бик кызык, ул бик яратып йөри бу утарларда. Һәм үзебезгә, казанлыларга, татарстанлыларга да, әлбәттә. Инде милли Сабантуебыз бу елда да шундый матур итеп, миллилеген саклап калып узсын иде дигән теләктә калабыз. Амин, рәхмәт, шулай булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тамам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Иртәгә иртәнге 9 тулып 15 минутта очрашырбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Авырый бала. Кыйылып төшәр икән шул чаклы. Һаман төренебрәк ята, уенчыгын кочаклый. Ут чәчәр күзләре моңсу, мөлдерәмә үзләре. Тутырып бер карасамы, үзәгеңне үзәрлек. Аңа әле салкын караш ташланмаган, салкын сүз әйтелмәгән. Һәм ул белми, күпме кеше ялкынсыз йөрәкле килеш җан асрый. Аларга өмет әрә, кояшым дип сыенасың, зәмһәрир салкын бәрә. Авырый бала, юрганга төренә, ни хәл итим, үзе кызу кайнар, әмма үзенә җылы җитми. Кочагыма алам, әри, мин кирәксә әгәр дә җанымны әзер биләүдәй юышына җәяргә. Гомеремне әзер аңа сукмак итеп салырга, сөрләкмичә, абынмыйча, киләчәккә бар гына. Савыгыр ул, һич шигем юк. Савыгыр бу юлыда. Әмма әйт, дөнья, сабыем туенырмы җылыңа? Шомлы җилләрең шым гына күңел төбенә кереп, туңдырмасмы? Карт әтисен язда туң орган кебек. Бәхетлерәк булсын алмаш. Һәм җылырак булсын, рас. Көннәре дә, кояшы да, заманасы да.